Кырпак кар чәчләрдә. Ни мәгънә яшереп? Әллә соң меңдә бер мәртәбә алданыйм? Сулаган һавадан үпкәләр тончыга. Нигә мин һаманда дөньяны аңлам? Каннарга сеңдереп тукылган кануннар көлкегә калдыра. Ят миңа бу уен. Бүгенге йолдызлар шул кадәр биектә. Үрелми. Беләм бит. Җитмәсен буемның. Үземнең 90-ым кушсам да, бүлсәм дә, юк инде җавапта заманга тәңгәллек. Яңадан туарга мөмкинлек бирелсә, булмас бу җиргә килүләр үзгәреп. Аңла. Мин әллә өметсез жүләрме? Җырларым искергән, ишелгән манара. Шикләнә. Көннәрдән бер көнне бу җиргә югалтсам кыйбламны, яңадан табалмам. Саламга ябышам, батмаска, калкырга, йөрәктә җыерчык, исәбен санамыйм. Ник алай дип сорый уллары? Ни дисем әнкәй?